Эфирда Свобода укыннары телевидениесі, Атна информацион студиясында сізні мен Райля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш бүгінгі шығарылышта. Автобус 14:30 Собада. Онда хәрәкәт итүчеләр яшьләр кызыксынулары белән кызыксына. Туплы тамаша. Собада бәйрәм төсен алды. Дулкын радиосы кубок иясе. Хәзер барсы турында да тулырак. 12 августтан 6 сентябрьгә кадәр Татарстан яшьләре иҗтимагый хәрәкәте автобус 14:30 яшьләр акциясе уздыра. Республиканың барлык районнары буенча автобуста хәрәкәт итүче команда район яшьләре белән ачык дискуссиялар оештыра. Бу атнадалар Собадада булдылар. Автобус 14:30 дип язылган автобусны Соба яшьләре Сабантуй җирендә кич кырын каршы алды. Әлеге эшче төркем безгә Балтач, Күкмара районнарында очрашулардан соң килде. Алар республиканың яшьләр министрлыгыннан юл алган, үзләре дә 14 һәм 30 яшьләр аралыгында булган егет-кызлар. Наша задача это вовлечение молодежи каждого района в создание комфортных условий для проживания. То есть мы здесь для того, чтобы вам здесь в дальнейшем жилось комфортно. Автобуста хәрәкәт итүче бу команда яшьләр белән менә шулай ачык дискуссиялар, бәйрәм фестивальләр оештыра. Шулай ук рәсми социаль җитәләрдә конкурслар үткәрә. Бүген дә аралашу менә шушы эшчәнлек белән таныштырудан башланып китте. Аралашуны тагын да җанландырып онлайн сораштырулар үткәрелде. Анда сораулар яшьләр тормышын ничек кызыклы итү, җанландыру, моның өчен нәрсә эшләргә кирәклеге тирәсендә куерды. Яшьләр эшләре министры урынбасары Тимур Сөләйманов сүзләренә караганда, аларга менә шулай тәкъдимнәр булганда гына эшләргә җирлек туа. Менә шулай барып, кайтып, күзгә күз карап, безнең уйлавыбызча бу иң дөрес форматтыр, держать руку на пульсе. Районыбызның яшьләре белән яшь гвардиячеләр хәрәкәте актив эшли. Мондагы эшче төркем егет-кызлар арасындагы вазгыятьне, аларның кызыксынуларын, таләпләрен контрольдә тота. Бу хакта җитәкчеләре Айдур Халиев хисапта тотты. Без яшьләр белән эш алып барабыз. Минем инде төп максатым шушы организациядә дип әйтик, яшьләрне наша проблемаларны күрә белергә, ничәтер эш алып барырга. Инде проблемалар бар, культура ягынан да, патриотик яктан да инде барысындагы яшьләрне күрә белеп, алар безнең яшьләрне әйткәнчә инде рушалак настоящее будущее дип әйтсәк тә инде. Шуңа күрә инде бер-беребез белән менә шулай бер-беребезне ничек әйтим, поддержать итеп, әлбәттә генә инде бер-беребезне ишетеп, шайтырып эш алып барабыз. Безнең Татарстан яшьләренә барлык мөмкинлекләр ачык. Хәзерге яшьләр бик актив, гел яңа белемнәргә омтылалар. Безгә бар мөмкинлекләр ачык. Ләкин төрле яшьләр була инде арасында. Активлар да була, бик пассивлар да була инде. Просто үзеңне күрсәтергә кирәк. Бүгенге әңгәмәдә Соба яшьләре башкала кунакларына һәм район башлыгы Рәис Миннехановка үз сорауларын җиткерделәр. Аларның киләчәкне күз алу тәкъдимнәре протоколларга теркәлеп барылды. Хәзерге заманда тәкъдимне тәкъдим дә итә белергә кирәк. Ягъни сүз телдә генә калмыйча кагаз форматта проект эше буларак җитәкче кулына эләгергә тиеш. Ә менә аны әзерләү яшьләрдә бүген сорау тудырды. Многие не знают о том, как написать проект правильно и куда его подавать. Может быть, как предложение собрать также активную молодежь со всех сельских поселений, научить их этому, может быть, устроить небольшой грант, конкурс грантов, условно говоря, там на 20 тысяч. Деньги, в принципе, так скажем, нормальные, потому что я уже делала проект на 20 тысяч. Они попробуют у себя и уже дальше будут отправлять заявки на федеральные и региональные конкурсы проектов. Алга таба яңгыраган сораулар яшьләрнең актуаль мәсьәләләре, ачык пространстволарны үстерү һәм ял итү өчен оештыру проблемалары турында булды. Район хуҗасы, яшьләр министрлыгы вәкилләре иң мөһиме аларны ишетте. Тормышка ашыруга килгәндә, анысы вакыт һәм акча эше. Узган атнада районда Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы һәм ресурс үзәкләре вәкилләре килеп, коммерцияле булмаган оешмалар эшчәнлеге белән таныштыру максатыннан укулар оештырдылар. Тулырак алдагы хәбәрдә.
Район хакимиятының зур залына бүген коммерцияле булмаган оешмалар сафында үз эшләрен оештырып алып баручылар җыелды. Мондый оешмаларның саны көннән-көн арту ягында. Мәсәлән, бүгенге көндә аларның исәбе бер Татарстан буенча гына да 5800-дән артып киткән. Булар коммерцияле булмаган фондлар, ассоциациялар һәм башкалар. Күпчелек коммерцияле булмаган оешмаларның эшчәнлеге инвалидларга, ятим балаларга, гаиләләргә, сугыш һәм хезмәт ветераннарына ярдәм күрсәтүгә юнәлгән. Аларның максатлары табыш алу түгел, ә булышу, халык каршында туган социаль сорауларны хәл итү. Бүгін көндә бик күп бар төрле конкурслар, ол фонд президентских грантов та үткәрә. Безнең республикадагына Кабинет министров, Министерство экономики, Министерство труда и занятости, социальной защиты Республики Татарстан алар үткәрәләр конкурсларны. Һәм бизнес та кырыйда калмый, менә Лукойл, Татнефть үткәрә конкурсларны. Менә барыбыз да бергә әзгенә өйрәнеп, шундый конкурсларда күбрәк катнашсак, ул алган грантларга бит күпме яхшы эшләр эшләп була. Коммерцияле булмаган оешмалар өчен җәмгыяви ярдәм һәм ватандашлар ышанычы мөһим мәсьәләләрнең берсе булып тора. Бу юнәлештә эшләүчеләр җәмгыять өчен мөһим проектларны тормышка ашыру максатыннан төрле бәйгеләрдә катнашалар. Республикадан грантлар оталар. Мондый райондашларыбыз бүген Республика иҗтимагый палатасы исеменнән мактау грамоталарын кабул итеп алдылар. Цель создания этого проекта, Центра поддержки СОНКа, будем говорить так, это своевременная, актуальная законодательная база, это бухгалтерская поддержка, это все юридические аспекты вопросов, это информационное освещение всевозможных способов поддержки, финансирования, участия в различных программах. Причем они очень часто, к сожалению, сегодня еще информационно недоступны многим. В силу каких-то внутренних, наверное, работ мы стараемся отслеживать и все-таки направлять прям по целевым группам для участия. Все это организует между собой такое кластерное взаимодействие, которое в дальнейшем мы планируем приведет к успешной работе вот прям такого эффективного, рентабельного, некоммерческого сектора. Помимо повышения качества услуг, это будет еще и новый, так скажем, виток в развитии социального предпринимательства. Бүгенге укуларда беренче секцияда хөкүмәт органнары белән җирле иҗтимагый оешмаларның мөнәсәбәтләре, икенчесендә социаль инновацияларга бәйле мәсьәләләр каралды. Өченчесендә иҗтимагый оешмаларның милләт һәм дин ара мөнәсәбәтләрне ныгытуы турында сөйләделәр. Дүртенчесендә иҗтимагый оешмаларның мөмкинлекләрен көчлерәк файдалану ысуллары уйналынды. Иҗтимагый оешмаларны төрле һөнәр кешеләре төзи. Аларның хокук икътисадтан белемнәрен арттырып эшләрендә ярдәм күрсәтергә дигән карар чыгарылды. Авыл җирлекләрендә старт алган җәйге җыеннар тамамланды, аның соңгысы Сабада үтте. Саба һәм Урта Саба авыллары халкы җыенга зур бердәмлек белән килде. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов район үзәгендә һәм Урта Саба авылларында башкарылган эшләргә хисап тотты. Район үзәгендәге балалар бакчалары, мәктәп, көллияттә укыту тәрбия чараларының үз югарылыгында булуына сөенеп сөйләде ул. Үзара салым акчаларының кайда, нинди максатларга тотылуы хакында мисаллар белән бәйләп аңлатты. Сабада үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләр саны да арта бара. Аларның саны 150-гә җиткән. Җыенда бу хакта тәфсилләп Лариса Шәмсетдинова сүз алып сөйләде. Җыенда катнашучылар алдында Агропром парк төзелеше белән якыннан аның җитәкчесе Илшат Хуҗин таныштырды. Саба халкы бүген үз тормышыннан бик канәгать. Йортлар төзелә, яңара, спорт мәйданчыклары арта, сәүдә нокталары үсә, концертлар булып тора, юллар салына, җәяүлеләр өчен тротуарлар эшләнә. Халык җыенында Урта Саба авылы язмышы хакында да сүз күп булды. Авылга су кертү, юл төзелеше хакында конкрет фикерләр әйтелде. Җыенда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, депутатлыкка кандидат Геннадий Глушков, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, оешма учреждение предприятие җитәкчеләре катнашты. Рәис Миннеханов Саба шәһәр җирлегендә һәм гомумән районыбыз биләмәсендә алдагы елларга билгеләнгән стратегик планнар белән таныштырды. Җыенда катнашучыларга яхшы сәламәтлек, эшләрендә зур уңышлар теләде.
Дәвам итәбез. Районыбызда төрле программалар нигезендә ел сайын яңа объектлар сафка баса. Бу исә армый-талмый эшләүче төзүчеләрнең хезмәт җимеше. 11 августта алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Әлеге датага багышланган бәйрәм чарасы Сабантуй спорт мәдәният комплексында шимбә көнне оештырылды. Бу тормышта кемне генә алсаң да төзелешкә өлеше кермәгән кеше юктыр. Әдәм баласы гомер буе төзи, тормышын, гаиләсен, йорт җирен. Ә инде менә бирегә җыелган халык үзләренә генә түгел, ә кешеләрне яхшы, уңайлы биналар, юллар, уңайлы мөхит булдырулары белән сөендерүчеләр. Аларда эшләргә мөмкинлек тудыручылар. Гомерләрен төзүчелек хезмәтенә багышлап, шуннан тәм табучылар. Аларны бәйрәм белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Безнең бүтән киләчәгебез Тунысы бәйле төзүчеләр белән. Инде бу эшне яратып башкаручы төзүчеләр хөрмәтле, сезне бу профессионал бәйрәм көнегез белән тәбриклим. Тырыштай сәламәтлек, булганны игелеген күреп, һәм нинди хыялларыбыз бар, төзү тормышы ачсын. Инде без бәхетле бу республикада булу, һәм инде президент үзенең командасы нинди генә авырлыклар булган елларда да сез беләсез, 2008 елларда, 9 елларда республикабызда төзелеш туктамады. Һәм инде шәһәрләрдә генә түгел безнең төзелеш, бүген көндә бәләкәй генә дә авылларыбызда төзелешләр бара. Һәм инде иң мөһиме ул кешеләр үзләре тырышалар, өйләр төзиләр. Ә сездән башка алар берсе була алмый. Шуның өчен sizga hurmat, har vaqtni o'z qadringizni bilib, birga матур etib yashashga yazsin, bo'lganni игілігін көрге yazsin. Ел сайын район күләмендә төрле программалар нигезендә яңа объектлар сафка баса. Күп күләмдә ремонт төкләндерү эшләре дә башкарыла. Эш хисапсыз, район икътисадын ныгытуда төзелешнең роле зур. Дөрестән дә безнең бүген сөткәндә зур бәйрәм, инде ул безнең төзүчеләр бәйрәме. Шу форсаттан файдаланып, миналарның шушы һөнәри бәйрәмнәре белән котлысы килә, төзүчеләр көне белән. Инде дөрестән дә әйтергә кирәк, инде ул безнең төзүче һөнәре инде ул элек-электән шулай һәр чакта да бик хөрмәткә лаеклы һөнәр булып килде. Ул дөрестән дә шулай. Соңгы еллардан алганда безнең районда төзүчеләребез төзелеш тармагы ул безнең район экономикасына зур үзенең өлешен кертеп килә. Бу инде күп кенә республика программалары нигезендә төзелеш эшләре башкарыла, һәм инде алай гына түгел, инде безнең район бюджетында да күп кенә акча сарыф ителеп шушы безнең төзелешләре алып барыла. Менә шушы экономиканы туплауда, район продукциясын туплауда безнең төзелеш өлкәсе ул авыл хуҗалыгы тармагыннан кала, инде промышленность белән берлектән икенче урында тора. Инде ул соннар дип әйтсәк, аның иң кирәклесе, иң мәгънәлесе ул урынны билгеләп тору түгел, үзеңнең изгене калдыру киләчәктә, үзеңнең файда китерү җәмгыятьтә. Менә шушы төзелеш өлкәсенә килгәндә аларның эшләре бүген эшләдеңдә эше бетә дигән сүз түгел, инде киләчәктә менә аларның гел эшләре безнең күз алдында тора. Шуңа күрә инде безнең районга калганда инде без аларның эшләренә гел сыйфатлы гына таләп итәбез. Шуңа күрә аларның алдагы көндәрдә инде эшләре гел сыйфатлы гына булып торсын, эшләре гел дә булып торсын, инде гел эшләре шундый нәтиҗәле булсын. Алдагы елда безнең елдагыча төзелеш өлкәсендә елдагыча миллиард ярым сумлык төзелеш эшләре башкарыла. Алдагы елда да инде менә бу күләмне киметмәскә, тагын да мөмкинлек булса инде арттырырга гына безнең планнар бик зурдан. Менә быелгы көндә безнең бик зур проект тормышка ашып килә, ул безнең парк төзелеп килә. Быел инде 2 елга да шундый зур проектлар инде булыр дип өметләнеп калабыз. Бәйрәмдә хезмәт алдынгыларын мәйдан уртасына чакырып котладылар. Аларга район башлыгының мактау грамоталарын, рәхмәт хатларын тапшырдылар. Район үзәгендә урнашкан ПМК 159 оешмасында бүгенге көндә 140-ка якын хезмәткәр эшли. Әмма эшче кулларга кытлык кичерәбез ди оешма җитәкчесе Фәргат Нәбиуллин. Шулай да башкарган хезмәтләреннән үзе дә, хезмәткәрләре дә канәгать. Без пока үзебезнең хезмәтчеләр белән, аралашып эшләү белән, үзебезгә җиткергән планнарны үтәү өстендә аларның вакытында эшләп бару белән канәгать. Сүздә юк инде. Проблемалар юк түгел инде, но алар бүген мен әйтәм, глобальный, зур, зарланып йөргән проблемалар түгел. Булар безнең рабочий проблемалар. Без аларны үзебез көндәлек кайтып барып, эшләп, эшне оештырып барырга тиеш. Бүген мен тагын шатланып әйтә алам, без бүгенге көндә зарплатларны, налогларны үзебезнең оешмадагы эшчеләргә
вакытында биреп бара алабыз. Һәм шул вакытта үзебезгә җиткерелгән объектларда сыйфатлы, матур иттереп, үз вакытында тапшырырга тырышабыз. Менә нинди объектларда эшлисез соңгы вакытта һәм шулай ук инде нәрсәләр әле тапшырырга өлгердегез шушы ел эчендә? Без бүгенге көндә эш алып барабыз Икшермә кадет мәктәбендә, Симит авылындагы төп мәктәптә. Аннан соң Шатлык, Кыңгырау, Әллүки балалар бакчаларында, Тимершык авыл округында булар барса ремонт эшләре һәм буларның барсындагы сроклары әйтегендә 1 сентябрь быелгысы ел. Шуңа күрә әле бүгенге көндә безнең әле бөтен кешеләр бәйрәмдә әйтми, кайбер кешеләр анда бүгенге көндә эшлиләр дигән. Форсаттан файдаланып үзебезнең бу районда эшли торган гомумән барлык төзүчеләрне профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрик итәрем. Аларга киләчәктә хезмәтләрендә зур уңышлар, үзләренә саулык сәламәтлек телим. Уңышлар бәхетле булсыннар. Илмир Хидиятуллин һөнәре буенча укытучы булса да, тормышын нәкъ менә төзелеш тармагы белән бәйләгән. ПМК 159-да 9 елга якын эшли һәм хезмәтен яратып башкара. Төрле эшләр инде, ишекләр асуын ясыйбыз, буйыбыз, апарып урнаштырабыз. Шуларны кешеләр зарланмыйлар, итмиләр болай. Довольны булып калалар. Ну арасында төрле эшләрдә эшлибез инде вакытлар шунда. Әзрәк киртәләрдер, ниләрдер, шундый әсәрдә инде. Әйе. Шул инде. Заказлар күп кабул ителәме соңча? Хайран күп. Төзүчеләр өчен бу көнне татар эстрадасы артистлары үзләренең иң матур җырларын бүләк итте. Аннары бәйрәм ияләре рәхәтләнеп төрле спорт ярышларында, милли уеннарда, төрле бәйгеләрдә көч сынаштылар. Шулай итеп алга таба эшләргә, төзергә, иҗат итәргә үзләренә көч һәм дәрт тупладылар. Августның 2 шимбәсендә физкультурачылар көне билгеләп үтелде. Бу профессиональ спортчыларныкы гына түгел, спортны үз итүче яраткан командалар өчен жан атучылар, аларның уңышларына чын күңелдән сөенә белүчеләрнең дә бәйрәме. Саба районы спортчылары бу бәйрәмне елдагыча Олимп стадионында каршы алды. Чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Физкультурачылар көне 1939 елдан бирле билгеләп үтелә. Безнең районда да ул һәр ел зур бәйрәм рухы ала. Олимп стадионына иң яхшы спортчылар җыелган. Тантаналы ачылышта Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Яшел парк җитәкчесе депутатлыкка кандидат Марат Галиев һәм башка рәсми затлар катнашты. Татарстан Республикасында физик культура үсешенә керткән өлеше өчен мактау билгесе белән Илдар Ермалаев һәм Рәшит Каримов бүләкләнде. Танылган спортчы тренерлар бу бүләккә иң лайыгы. Илдар Ермалаевның укучысы Инсаф Габдрахманов мәсәлән быел дөнья чемпионы булды. Спортка атлаган беренче адымнарын көрәшче яхшы хәтерләй. Әлбәттә хәтерлибез. Инде иң беренче чиратта рөхсәтегез барыгызны менә бөтен үзебезнең коллегаларны, тренерларны, бөтен физкультура укучыларын, бөтен спортны яратучыларны чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән котлап китәргә. Мин үзем кичкенәдән спортны яратып үстем. Саба районы Шыңгар авылыннан тумышым белән безнең инде Шыңгар авылы үзенең көрәшчеләре белән дан тоткан авыл. Безнең урам гомумән шундый көрәшчеләр урамы дип әйтик. Анда инде безнең урамнан 6-7 мастер спорт чыккан урам менә шундый бөтен көрәшчеләр инде кичкенәдән спортны яратып, көрәшне үз итеп, көрәшне яратып үстек. Әле дә хәтердә менә инде ул вакытта инде хәзерге шикелле балаларны автобус белән йөртүләр, газельләр белән йөртүләр, андый мөмкинчелекләр юк иде. Без инде менә хәтердә инде Сабада ярыш була дигәч, инде шул ярышка күрше егетләр белән сөйләшеп, иртәнге сәгать 5-тә йокыдан торып, без инде Сабага җыелып киттек. Әле дә ул хәтердә инде менә Сабага җыелып барып, ул ярышта иң беренче җиңүем минем 2нче урын алдым. Ул ярышта инде иптәш егет, ул үзенчә авырлыгында беренче урын алды. Инде мин үземнән беренче җиңүемә җыелып килдем дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Инде без менә шул вакытта район җыелма командасы составына эләгеп, инде республикалар ярышларында катнаштык һәм призлы урыннар юлларга туры килде. Менә быел Аллага шөкер дип әйтәбез, бик матур нәтиҗәгә ирештек. Үземнең укучым Саба авылына Габдрахманов Инсаф дөнья чемпионы булып танылды. Бик зур уңыш. Шулай гомумән әйткәндә районда балалар көрәш белән бик ныклап торып теләк белдереп шөгыльләнәләр. Районда 250 бала көрәш белән шөгыльләнә бүгенге көндә.
Татарстан Республикасы спорт министрлыгының мактау грамотасы белән Айдар Имамиев, Рафил Исрафилов, Айдар Хидиятуллин, Рамил Гаддилманов, Динар Маканов, Илсияр Ахтамжанова бүләкләнде. Тантанада министрлыкның рәхмәт хатына 7 кеше ия булды. Спорт чараларында актив катнашканы өчен спорт һәм яшьләр эшләре бүлегенең рәхмәт хаты район финанс бюджет палатасы коллективына тапшырылды. Бүлекне җитәкчеләре Шәмсүн Сунгатов кабул итеп алды. Безнең коллектив инде кызлардан, егетләрдән тора. Безнең коллективта яшьләр инде, дөресен әйтеп китәргә кирәк. Районда булган барлык спорт чараларында бик актив катнашабыз. Волейболда инде без хәтта район буенча эш кызлар командасы куябыз. Чаңгы ярышларында урыннар алабыз. Гытуларны бөтен коллектив белән матур тапшырдык. Безнең коллектив эштә дә, спортта да, хәтта без концертларда бик районда матур куябыз. Барлык чараларда актив катнашалар. Мин үземнең коллективымны бүгенге спортчылар физкультур турнирлар көне белән чын күңелемнән котлыйм. Аларга барысына да озын гомер, сәламәтлек теләп калам. Шулай ук инде үзем элекке вакыт эши башта укып бетереп кайткач та төзелеш оешмаларында эшләгән сәбәпле барлык БМК 59 эшләгән, бергә эшләгән хезмәттәшләремне барысында бәйрәм белән, һөнәри бәйрәмнәр белән котлыйм. Алар барысына да исәнлек, саулык теләп калам. Спорт белән шөгыльләнү ихтыяр кеше булдыра, түземлелек һәм чыдамлылык тәрбияли. Бу хәзерге заманда иң кирәк сыйфатлар. Күпләребезгә таныш спортчы Азат Валиуллин тренер гына түгел, соңгы вакытта актив блогер да. Аның Instagram аккаунтындагы битен 2000-нан артык кеше күзәтә. Яшьләрне спортка тарту өчен нишләргә? Бу сорау белән без аның үзенә мөрәҗәгать иттек. Тренерлар беренче чиратта тренер гына түгел, наставник булырга тиешләр. Алар күбрәк безнең балалар мәктәптән кайткач спортзалга баралар име, тренер белән күрешәләр. Тренер ул психолог, эти урында роль уйнарга тиеш, аны поддержать итәргә тиеш. Спортзалда түгел, упражнениялар күрсәтү белән генә түгел, уку ягыннан да кызыксынырга тиеш. Урам тормышында, урамда инде хәлләр, оценкалары, әлбәттә, беренче чиратта шул аның спорттагы дәрәҗәләре турында дәрәҗәсен күтәрә тиеш, яхшы уңышлар өчен егеткә тәрбия бирергә тиеш. Егетләрне, яшьләрне компьютерлардан чыгару, Instagram'dan аерылу өчен инде опять әтияни зур роль уйный. Балалар үзләренә задача куйсыннар, например, анда сделать үзләренең результатларын, подъем на перекладине сегодня 5 раз, итәгә 6 тапкыр, потом 7 тапкыр үз өстендә эшләсеннәр. Ул везде хәзер приветствуется, готова сдавать әсен, ярышага барасың, уку йортына керәсең, алар бөтенесе кызыксыналар. Уку йортларында шулай ук. Һәм шул вакытта Instagram'da, интернетта үзендә актив эшләргә кирәк, шулай. Үзендә үк, например, шул яшьләргә әйтәм, например, Instagram'га видеолар, фоткалар куеп була бит инде. Үзләренең элементарный отжимания эшләгән күрсәләр, утонитта эшләгән күрсәләр, үзләренең яшьтәшләре күрсәләр, алар үзләренең яшьтәшләре күреп, омтылалар, алар белән шөгыльләнергә, займастырга. Үзебез үк тренерлар куябыз, видеолар, фоткалар инде. Шул яшьләр карыйлар, шунда кызыксыналар, сораулар бирәләр, шөгыльләнәбез, бергә язышабыз, йөгергә чыгабыз. Так что яшьләрнең мәсәлән күбесе тик тора дип, күбесе шуннан да кызыксыналар. Районыбыз исемен алдынгылар рәтенә кертүдә тренерларның, физкультура укытучыларның өлеше гаять зур. Бу бүләкләргә аларның тулы хокукы бар. Бәйрәм төрле спорт ярышлары белән дәвам итте. Спортчылар кул көрәше, отжимание, таяк тарту, гер күтәрү, йөгерү, пляж волейболы, футбол уеннарында, ату осталыгында көч сынашты. Иң-иңнәр тәбрикләнеп, аларга грамота бүләкләр тапшырылды. Даими үтеп торучы ярышларның максаты зур нәтиҗәләргә ирешү генә түгел, беренче чиратта сәламәт тормыш рәвеше алып баруны пропагандалау, саулыкны ныгыту, үсеп килүче яшь буынны физик һәм рухи яктан сәламәт итеп тәрбияләү. Узып баручы атнаның 13 август көне сабагалар хәтерендә иң нык истә калганы булыр мөгаен. Бу көндә татар эстрадасы артистлары катнашында туплы тамаша үтте. Футбол кырында уен белән башланган очрашу концерт борылышын алып үзәк урамга күчте. Бәйрәм төсен алган бу чараның иң матур мизгелләре турында Гөлназ Вахитова хәбәре. Артистларны Байлар Сабасының Алим стадионы янында чәкчәк ачык йөз белән каршы алдылар. Бу чарага башкалабыз Казан шәһәреннән 15ләп артист, алып баручылар һәм башка билгеле шәхесләр кайтты. Проектның авторы райондашыбыз шоумен Фәнил Вакказов. Татар артистлары Казанда җыелы футбол уйныйбыз. Артистлар арасында футбол белән кызыксынучылар шактый. Алар әкренләп кенә безгә кушыла торалар, менә без шулай дип уйлыйбыз. Шуннан соң менә узган елны декабрь аенда Мәскәүдән шундый чакыру килеп төште. Мәскәүдә беренче тапкыр үтте Россия чемпионаты артистлар арасында футбол буенча.
Без шунда барып кайттык, күреп кайттык, ничек итеп спортны сәнгать белән бергә катыштырып эшләргә була. Анда бик күп теге танлыклы кешеләрне күреп кайттык. Шуннан соң инде үзебезнең күңелдә шундый идея туа башлады. Ничек моны Татарстанда эшләп карамаска мондый? Минем уйлавымча, артистларны инде күп кеше күргә ияләнгән бит сәхнәдә микрофон белән, аларны башка амплуада топ типкәннәрен күрү, тамашачыга, халыкка кызык булмас микән дип. Миңа калса кызык булыр кебек тоелды да инде. Шушы идея белән мин Instagram аша мөрәҗәгать иткәнем районнарга. Һәм инде кызыксына башладылар да, менә 4 август көне бу шушы иң беренче презентационный проектны эшләп карадык Орчада. Шуннан соң инде шушы проектка Орчага әзерләнгән вакытта Саба районында кызыксындыру белдерде. Әйтәсәр, бездә дә физкультурачылар көненә багышлап, шундый берәр чара үткәреп булмас микән дип инде. Без бу чакыруны кабул итеп алдык. Һәм менә бүген шушындый шәп кенә составта без бүген күп Орчада моны хәтле күп түгел без. Бүген без монда бер 15ләп артист, анда алар арасында артистлар бар, җырлый торган, атказанган артистлар бар. Әле сәхнәгә үзләрен танытып кына килә торган егетләр бар. Аннан соң бер 4-5 алып баручы бар, кемнәр менә татар концертларын, татар мәҗлесләрен алып бару белән шөгыльләнәләр. Аннан соң менә безнең бүген капкада булачак Адель исемле егет, ул Айдар Файзрахманов ансамблендә баянчы һәм солист булып эшли. Менә монда мәйданда бүген 12 кешеләр, алар бөтенесе дә сәнгать кешеләре. Монда бернинди теге читтән килгән кеше юк. Футбол кырында кунакларны Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннаханов сәламләде. Әллә кемнәр белән көч сынашырга туры килде, ә менә артистлар белән уйнаган юк иде әле дип шаярды. Кунаклар командасы составында татар эстрадасының танылган җырчылары Филус Кахиров, Илнар Сайфиев, Венер Салимов һәм башка йолдызлар бар. Монда килгән һәрбер Саба кунагына Саба әлбәттә ныклап ошарга тиеш, чөнки монда бөтен теге шартларда тудырылган. Менә бүген Саба аренага кирип чыкты, һәм да нәрсәсе миңа ошады. Әле теге теннислар, анда төрле волейболмы нәрсә булса да, бөтен шартлар тудырылган һәм иң мөһиме халык йөри, халык спорт белән шөгыльләнә. Бу инде әлбәттә шатландыра, чөнки менә без шушы проектны да Фәнил Ваказов бит инде якташыгыз, аның башына килгән һәм инде аның нәрсә дип әйтим, фантазиялар белән туган менә шушы проект, һәм инде ул бит инде шулай ук безне сәламәтлеккә этәргеч булып торсын өчен бу инде бер төрле менә яшьләргә дә, олларга да шушы сәламәтлекне ныгытуга юнәлтелгән менә шушы проект. Саба районы һәрвакытта миңа ошый, бик теге спорт ягыннан бик ничек әйтергә кирәк, киң таралган, алга киткән, анда ни дигәне юк, әле без менә Саба районында раздевалкада шишенгәндә күрдек. Теннис дисеңме, настольный дисеңме, зур теннисме, бөтен ни бар, яшьләр бик күп, бөтенесе дә генҗри, спортта барсы да шөгыльләнә. Бу никәгә килгәндә инде туплы тамашага, бу инде безнең теге Фәнил белән сөйләшәбез, безнең капитан команда уйнан туган шундый килеп чыкты шундый проект. Без инде үзебез артистлар шулай атнага ике тапкыр җыелышып уйныйбыз. Шунда әгәр дә без җыр белән спортны катыштырсак, ниндирәк бер проект килеп чыгар икән дигәч, без инде әлбәттә аны алдык, теге туплап, әйдәгез бергәләп, башта футбол уйнап, аннан соң инде концерт куярга, моны инде әлбәттә барсы даган күтәреп алдылар. Һәм инде менә беренче тапкыр шундый проект белән килдек сезгә. Даими тренировкалар үзенекен итә. Ике якта яхшы әзерлекле. Иң беренче голны Саба муниципаль хезмәткәрләре командасы капкасына Ринас Фазли Ахматов кертте. Аның артыннан тагын Газинур Файзуллин, Инсаф Бадрединов өстәде. Безнекеләр дә җавапсыз калмады. Район башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Каримов һәм Шәмердән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гараев көндәшләр капкасына берәр гол кертте. Уенчыларның максаты җиңү түгел, иптәшләрчә уйнау гына. Шуны аңлаган уенчыларның тәнкыйтьләве дә юморга бай иде. Кем көчлерәк шул җиңәргә тиеш. Сәламәттән дә сәламәт акыл дип әйтәләр бит безгә. Безне шулай дип өйрәттеләр. Без инде бәләкәйдән бирле туп тиеп үстек бит. Сез аны яхшы беләсез. Кайткан саен без монда төшеп стадионга дуслар белән туп тибәбез. Саба тәрәзәләре командасына мин уйный идем, ләкин хәзер яшь инде
не позволяет рушиться инде. Ма күрәхә Казандага киткәч инде монда кунакка кайтып менә шушы матур туплы тамашада матур футбольнара кич белән инде концертка көтеп калабыз бөтен тамашачыларны ала бирсә, матур концерт куярга исәп ала бирсә. Нәтиҗәләргә килгәндә җиңү кунаклар ягында исәп 3-2. Бу уен кызу, кызыклы, истә калырлык булды. Туплы тамаша проектының кульминациясе ул артистларның саба сәхнәсен шаулатуы әлбәттә. Атна башы булуга карамастан тамашачы бихисап. Якында сәүдә рәтләре дә гөрле. Халык шашлык, камыр ризыклары һәм башка төрле тәм белән сыйланды. Балалар Биектау батутларда күңел ачты. Сәхнә йолдызлары Сөмбел Билалова, Зөлфәт Зиноров, Лейна, Резида Шарафиева, Караш төркеме һәм башка танылган талант ияләре иң матур җырларын бүләк итте. Уртак мәхәббәт безне яр итте, гомерлек бәхет ул бүләк итте. Алып баручылар Фәнил, Илшат Ваказовлар, Газинур Файзуллин, Рәдиф Ахмадиев концерт программасын тагында байытты. Чыгарылышыбызны үзебезнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе өчен шатлыклы хәбәр белән дәвам итәбез. Кичә 15 август көнне Казанның пляж волейболы үзәгендә татар телендә сөйләүче радиолар арасында 6-нчы мәртәбә пляж волейболы турниры узды. Проектның максаты татар телендә сөйләүче радио хезмәткәрләренең очрашуын дустана спорт бәйрәме дәрәҗәсенә җиткерү. Әлеге проектка нигезне Илнур Файзрахманов сала. Быелгы турнирны узган елның җиңүчесе Тәртип радиосы оештырды. Анда Тәртип, Болгар, Татар, Күңел, Нохра дулкыннары, радио-легендалар, дулкын радиолары командалары үзара көч сынашты. Безнең команда составында уйнаган Илдус Ахматгалиев, Айзат Шарафиев, Карина Смирнова, Илназ Мөхәммәтҗанов, Азат Шакуров, Гөлназ Вахитовалар һәм җитәкчебез Әлфия Мөбарәкова белән горурланабыз. Киренке уеннарның нәтиҗәләре безнең дулкын радиосы файдасына тәмамланды. Хезмәттәшләребез барлык көндәшләрне җиңеп, беренче урынга чыктылар. Аларны кайнар котлыйбыз. Һәм пляж волейболының күчмә кубогы дулкын радиосы безнең кулларда. Икенче урында Тәртип, 3нче призлы урынны Күңел радиосы һәм радиода эшләп киткәннәрне туплаган легендалар командасы бүлеште. Республика радиоларында эшләүче көндәшләребезне тагын бер кат ихластан котлыйбыз. Җиңүләр дәвамлы булсын. Агымдагы атна менә шундый яңалык вакыйгалары белән үтеп бара һәм аларның нинди борылыш алуын киләсе атна информацион программасында күрсәтербез. Алга таба җырлы бүләк студиясендә очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.